Аннары синең туган көнгә торт алып киләм, ди. Өйрәтәсең. Тәртипле инде, тәртипле булмаса. Фәрхәт абый сап кайтты. Яратасыңмы мине? Әнине любишь бакалым? Да. Люблю дигән. Люблю. Ничек иттереп? Апа башта әнине җылаттылай, аннары яратасың күрсәтә дигән болай балам килеп. Шәй, яратасыңмы әнине? Яратасың? Яратам дигән елмаеп. Инде булды, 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 булды. Тик ничә мин Регина менә. Бу минем ни? Регина белән кияүнең нисе? 28 августта аларның булды туйлары. 20 июньдә никахлары булды. 28-ндә туйлары булды. Болар Чаллыда языштылар инде. Анда язылгандыр ул язып. Кайсы балагыз тугач? Сөләйман тугач. Ундүрттә туды. Әйтеп торам бит, бутаймын, 14-тә, 15-тә бирелгән инде бу. Әниләр бәйрәме как раз нидә инде ул, 20 әниләр бәйрәмендә камач бит инде аны, әйе. Олылап бирделәрме? Кайда бирделәр аны? Элек бәйрәмнәр үтә торган иде бит менә әниләр Әниләр көне. бәйрәме специально булды бит инде ул, әйе, шунда бирде ул аны миңа. Безне Казанга дигәннәр иде ул вакытта. Балаларыгызга теләкләрегез. Бит инде. Несе группасы әйме? Ну анда 50 52 кешелек сыерлык урыннар әйме? Шунда 50 шәрне җыешыннан да. Менә мин үзем 3 тапкыр җыеп чыктым тана группасы. Нидән 50 шәрне тоттырасың инде анда. Аннары группалар тулгач, тагын өстәп-өстәп торалар инде. Браковать ителә, бары китә бит инде маллар китми калмый. Нидән менә мин әле Гәрәйгә китер алдыннан да бер ел элек кенә, ну инде хәзер 2 ел бар инде, тара группасы җыйган идем мин анда, өр-яңа нидән. Ә инде менә 21 февральдә уже мин чалма нидә Гәрәйдә бозау карыйм инде анда мин Гәрәйдә. Кылган кебек, тип-тигез. Безнең җирлектә күп балалы гаиләләр күп. Менә җиде, без бүген җиде балалы гаиләдә. Бу гаиләнең башлыгы Рәис Ризванов. Ул ТБОда эшли. Хатыны Гөлнур. Алар җиде бала тәрбияләп үстеләр, үстерделәр. Гөлнурга килгәндә, әти-әниләре колхозда колхозда эшләде. Үзе дә күп семьялы семьялы гаиләдән. Колхоз сеңлеләр, туганнары колхозда яхшы яхшы гына эшләп йөриләр. Аны менә бер сеңлесе алдынгы доярка. Шулай ук әйтеп үтергә кирәк инде, бу безнең гаилә менә шушы балаларын тәрбияләп үстерделәр. Балалары армиядә булды, булып кайтты зурлары. Хәзерге вакытта алары читтә эшли. Кечкенә балалары менә тәрбияләп тәрбияләп үстерәләр әйбәт кенә. Ну, дәүләт тарафыннан менә рәхмәт аларга йорт салынып бирелде. Киләчәктә дә бу гаиләгә үрнәк гаилә булып, әйбәт булып яшәүләрен телим.